Татар атлары барлыгы фәнни һәм тарихи казанышларга таянып, дәүләт күләмендә испатлау тапты. Инде бүләк атта әйләнеп кайтсак, аның язмышы кызыклы мисал буларак татар токымлы атларның яңа тарихи китабы битләрен язарлык. Biz bugün менә уже 11-нче тапкыр үткәрелә бөтен Россия буенча татар авылларының эшмәкәрлек җыены. Без инде килдек, үзебезнең атны реклама итеп күрсәтәбез, бөтен җиргә таратабыз. Һәм ат белән бәйләнгән үзебезнең борынгы татар халкының ярышларын аударыш үткәрү, чемпионат республика ясадык, чемпионат дөнья күләмендә чемпионат үткәргән идек. Менә быел да тагын шундый планга кертелде инде. Татнефть белән бергәләп, һәм федерация көрәш белән инде шулай итеп халыкка үзебезнең һәрбер сабантуйда, һәрбер бәйрәмнәрдә авыл егетләре авыл сакланыр өчен, авылда ат булыр өчен, шул атлар белән көрәшү бөтен Россия күләмендә бу нык күтәреп китте. Татарстан танылган ат чабышларыннан тыш, аударыш дигән кызык кына исемне йөртүче көрәш бәйгесен оештыручы да. Нәкъ менә Лениногорск якларында уза икән бу бәйге. Тарихка күз атсак, әлеге төр көч сынашу бер урыннан икенчесенә күчеп гомер иткән борынгы бабаларыбыз уйлап тапкан. Аның асылы көндәшче уенчыларның атта килеш бер-берсен биленнән тартып төшерү. Элек заманнарда киң таралган булган бу көрәш 1917 елдан бирле соңгы тапкыр зурлап мондый бәйге нәкъ шул елда оештырылган дигән мәгълүмат бар, бик зак еллар онытылган иде. Һәм Татарстанда нибары моннан 5-6 ел элек кенә торгызылган. Шуны ассызлыклап үтәргә кирәк. Әлеге көрәшле уенның бүгенге көн кагыйдәләре буенча аударышта бары тик татар токымлы атлар гына катнаша ала. Шуңа да бу төр көрәшнең актуальлеге татар токымлы атларны үрчетү белән артканнан артачак дип фаразлыйк. Көтәбез язны, кылыныйлар, бияләр, аннан соң инде кымыз ясый башлыйбыз. Безгә экскурсия, туризм буенча менә монда инде очрашабыз, танышабыз, яңа танышулар, яңа дуслар, ничек менә үзебезнең татарлыкны ничек үстерергә, менә шундый темаларны кузгатабыз. Бик яхшы. Менә кемдә YouTube'тан беләбез, шулар белән очрашкач тагын да күңеле булып китә. Һәм инде күп еллар очрашкан кешеләр белән очрашу, опять-таки, элемтәләр Россия төрле регионда яшәүче татарның элемтәсе ныгая безнең. Бу безнең тарих, бу безнең киләчәк нинди? Этнотуризм арта. Менә без этнотуризм буенча хәзер бүгенге көнгә атта йөрү үзеннән-үзе ул файдалырак та дигәндә кешегә и яңа яшь буын тартыла. Аларга кызык, аларда һәр менә яңа үзгәреш, яңа формациядер инде. И менә алар кызыксыналар, күбрәк балалар килә. Атка утырга кирәк итләр, кызлар. Безгә атта ничә гасыр буена татар кешесен җайда атта атланган кебек күргәннәр. Менә без шушы тагын трендны күтәреп, шушы үзебезнең брендны тагын да арттырга кирәк, күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә только атка утырып сәяхәт йөргә. Яшәргә кирәк, иртән кичен кунак сайрар өчен, сандугачка кирәк татыйды. Атлар бетсә, авылларда бетә, атсыз ничек яшәргә кирәк. Мен бүген Самат Фәрит улы, Лениногорск районында татар атларын үрчетү үзәгендә эшлибез. Безнең инде 500-гә якын ат үрчетәбез. Ат бит ул кешегә тән сәламәтлеге һәм баш сәламәтлеген бирә. Шуңа күрә татар атларында спорт төрле спорт ярышларын уйнатабыз. Бик күп балалар йөри безнең янга, аударышлар үткәрәбез, бәйгеләр үткәрәбез, чабышлар, пробеглар. Шуның белән безнең эшебез кызык та инде. Атлар
aşağı. Şakma bulmuş attısız biz bugün yaktı dünyaga. Şilip yerer şağımız. Gümüş yallı atlar alda, tuyakları akkarda. Bizning de atlanası var, buran yallı atlarga. Gümüş yallı atlar alda, tuyakları akkarda. Bizning de atlanası var, buran yallı atlarga. Küzgü altın yapraklardan yasar bezeli bizek. Bezelige jildireriz, altınlarga pul izek. Tuyaklardan ışkanışa eğlene yıldızlarga, yıldız sibip kaldırabız. Bizge